Яңа Гасыр телеканалы һәм Болгар радиосы үзенең барлык тамашачыларын 29-30 август көннәрендә республика көненә багышланган зур концертка чакыра. Әлеге бәйрәм концерты тамаша филармония концертлар залында кич 18 сәгатьтә башланачак. Барыгызны да чакырып көтеп калабыз. Инде чакыруларыбызны ишеткәнсез, килергә теләүчеләр күп. Игътибар итегез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Концерт хәзер игълан иткәнчә бер генә көн түгел, 2 көн 29 һәм 30 августлар кичендә булачак. Менә шушы концертларда катнашачак музыкантларның берсе Разил Камалов, ул безнең янәшәбездә исән сомра Разил. Разил Камалов диләр. Инде ниһаять синең белән очрашырга да насыйп булды. Үзең белән таныштырудан башла әле сүзне, Разил. Чөнки без дә тамашачылар да синең турында әллә ни күп мәгълүмат белмибез. Кем син, исемең кем синең? Разил Камалов, мин үзем Башкортстан якларынан Тәтешле районында туып үстем. Уфа сәнгать училищесында белем алдым. Аннан 2009-да училищене бетереп, Казан дәүләт мәдәният сәнгать университетына укырга кирдем. Баян бүлеге буенча инде шул. Әлегә хәтлем укып барам, 5нче курска җиттем. 2нче курста булганда армия сафларында хезмәт итәргә туры килде. Шунда музыкадан аерылмадыңмы? Анда аерылырга туры килде. Баянный билетта баянчы музыкант дип язылган очракта булса да, барыбер мине алдылар артиллерияга. Шуңа бүтән хезмәтне тәмин белеп тоеп кайттым инде. Төз атырга өйрәнеп, баян тимерләренә төз басып уйнарга өйрәнеп кайткансың шулай булгач. Менә әйтәләр, Разил Камалов, Башкортстан тәтешле диләр. Нинди музыкантны кашка утыртып сөйләшсәң дә, нинди дә булса чишмә бар мәлләндә, ничек соң сез шулай талантлы? Күп кеше әйтә инде, сезнең анда чишмәгез тәмлеме, шифалымы дип белмим. Әллә күптәннән килгәнме инде безнең Нәсел шундыймы? Мурт нәселдә шундыйдыр, як шундый микән. Бездә табигатьтә матур үзенчәлекле дигәндәй таулар, сулар, елгалар, урманнар. Шулда бәлки биргәндер иҗади якка башлангыч. Иң беренче кулыңа баян алып, гармун алып уйнаган вакытыңны хәтерлисеңме? Ничә яшьтә кичерә башладың инде син? Хәтерлим, минем әтием уйнады, баянда хромкада да уйнады, шуңа билек чактан башлап хәтерлим. Шул беренче, икенче класслар булгандыр инде теге. Әним җырлый дип тәэсиргә мөмкин. Әни дә җырлый. Шул беренче, икенче классларда тарткылап караган булганмындыр инде, тарткылап бар идем. Уң ягында гына соңдан инде музыкаль сәләтне белеп, күреп, мине биргә булдылар уже музыкаль мәктәпкә. Һәм алар синең инде менә үсеп һөнәр сайлаганда музыкант булу теләгеңне дә мөгаен хуплап каршы алганнар. Уку кайсы мәктәпләр аша Казанга килеп җиттең хәзер? Бик күп укыдым, музыкаль школадан башлап, аннан 9нчы классны бетереп Уфа педколледжында укыдым башта, музыкальный педагогический колледжда, икенче. Соңдан 2 ел укып, моның белән генә эш бетмәгәнен сизеп, уже профессиональ училищега кирдем, профессиональ баян буенча. Уже төпләп өйрәнергә. Мәктәп, училище инде бит Казанда да син укуны дәвам иттең. Укуны дәвам иттем. Менә соңгы ел калды, Алла бирсә, Алла кушса, укып бетерсәк, бүтән инде укырга. Дипломлы музыкант булып, инде рәхәтләнеп иҗат итәчәксең. Инде шушы кичке кыса гына гомердә дә никадәр юллар узгансың. Аннан соң менә кулыңда әле балдакта ялтырый. Ул узган айда гына юк иде шикелле. Узган айда юк иде, менә 7 августта гына туй үткәреп җибәрдек. Кем инде? Хатыным. Бәхетле хатының. Иң яшь, иң шибәр эстрадабызның кызлары Рафина Ганиуллина. Субханалла. Котлыйбыз, Разил. Рәхмәт. Сине генә түгел, Рафинаны да чын күңелдән менә шушындый Татарстаныбызда сәнгатебездә матур пар баруга килү белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Инде бергәләп матур итеп иҗат итәргә насыйп булсын. Җырлап яшәргә насыйп булсын. Разил, менә мен хаса һәр сәнгать әһленең үзенең менә үрнәк ала торган, аның ирешкән уңышларына омтыла торган кешесе буладыр, остазы буладыр. Синең өчен менә музыкант буларак остазлар һәм үрнәк алырлык кешеләр, кумирлар кемнәр? Бер генә кеше бар икән дип әйтә алмыйм. Алар бик күпләр, һәрберсеннән нәрсәдер үзеңә аласың. Һәм һәрберсендә кемнедер дә рәнҗитеп, аерып исемен атыйсың килми инде. Ярый алайса, менә баянистларны яраткан баянистларым күп дидең, инде хәзер сине дә яратып тыңласыннар.
Бүген баян белән килгәнсең, бәлки синең башкаруда нәрсәдә булса ишетер бездә. Рәхмәт. Димәк, тапшырыбызны хәзер баянчы Разил Камалов башкаруында бик матур көй белән дәвам итәрбез. Без синең белән Разил саубуллашабыз һәм әлбәттә инде җәйге уңышлар телибез. Сине дә, тамашачыларыбызны да 29-30 август көннәрендә булачак Республика көненә багышланган бәйрәм концертына чакырып калабыз. Филармониягә рәхмәт итегез.